Ғалам ехан икіз-сикіз ханлы яқтыртқан объекттарға толы күк немәгелер яқтылықтан ап-ақ түгел немәгә. Яқтылықтың тизлеге бар, без оны беләбез. Ул капыл бер нимә түгел. Шулай, мәсәлән, кояштан сыккан нурдарға ергә барып йидер өчен 8 минут тирәһе кирәк. Безнең йондызыбыз якын калгандар әйтелмәслек алыслыкта. Уларның яктылыгы безгә һаман осып җитмәгән. Бу беренче фикер, нимәгә күк ап-ак түгел. Икенче фикер, йондызлар җиһан кимәлендә мәңге түгел. Миллиард еллар яшәһә лә, улар да бер заман һүнә. Шулай бер йондыз тауха, икенчеһе берәй ердә мотлак һүнә. Һәм әйтер кирәк, вакыт бара торгас, яңа йондызлар тауһын өчен кирәкле мәдәләр бүтеп бара. Димәк, йондызлар һәр заман әҙәя бара. Шуңа күрә бер вакыт җиһан ғалам бар дөнья кап-кара буласак. Тағы бір фикер, нимәгә төнге күк ап-ак түгел. Ғалам һәр вакыт бер туктаусыз бөтәякка карай тиз киңәя, зурая. Шуңа яктылыкка ергә барып җитер өчен юлды күбрәк үтер кирәк. Мәсәлән, кеше экскаваторда өскә йөгерә, ул кире аска төшерә. Экскаватор ул ғалам, йөгергән кеше ул яктылык нуры. Һәм дә әйтер кирәк, ғаламның киңәюе һәр сак, һәр заман шәвәя бара. Яктылыктың тизлеге бер, ул үзгәрмәй. Шуңа күрә бер ниндәй йондызның нуры һаман безгә җитә алмай. Башкорт күп сәйсә, без уны беләбез. Кара сәйде, хушлы сәйде, һөт куеп эсәбез. Тик ундай үләндәр супермаркетларда һәм башка магазиннарда һатылмай. Шуңа менә һеҙгә әйткә килә, бар Йома сәй дигән безнең дусыбыз сәйдәр һата. Уларда ысың сәйдәр, башкорт сәйле әлбиттә бар. Яшелле, каралы бар, төрле илдәр сәйдәре уларда бар. Ассортименттар ысың зур, инеп карагыз һәм мотлак менә ссылка аша инегез, яки интернетта Йома сәй дип эзләһәгез, табаһыгыз, кайдан уларны һатып алырга була. Әлбәттә, күктән ап-ак булуы башка күренештәр менән дә бәйле. Улар минеңсә ябай гына. Был мин һөйләгән ул Ольберс парадоксы, ысын барлык күренә.